Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Әгәр дә сезнең телевизорыгыз ТНВ Шаян ТВга көйләнгән икән, димәк, сез дөрес тукталдыгыз. Чөнки эфирда егет-кызларның очрашу урыны, яшьләр тукталышы. Сәлам, дуслар! Сәлам, сәлам! Бүгенгә без сезгә бик күп төрле кызыклы тукталышлар әзерләдек. Инде җәйге яллар җитә, димәк, инде күпләрегез уйлый башлагандыр. Кайда ял итәргә, кайда акча эшләргә? Бүгенге чыгарылышта без нәкъ шул хакта сөйләшербез. Быел яз булып та тормады кебек, килешәсезме? Карлы кыш булды да, икенче көндә җәй килеп җитте. Ә беләсеңме ни өчен? Чөнки без һәр елдагыча яз гүзәлен билгеләмәдек. Ә, имәндә икән чикләвек. Шул шул. Традицияләргә бит каршы килергә ярамый. Шуңа күрә агымдагы атнада яз гүзәлен билгеләделәр. Аның кем булуын киләсе сюжеттан белербез. Казан, татар теле, сигез кыз, яз гүзәле. Инде 11 ел рәттән Казан дәүләт энергетика университеты ярдәм белән оештырылучы әлеге бәйге сәләтле, татар теленә гашыйк татар кызларын үзенә җыя. Әйдәгез әле, күп кенә сынаулар аша үтеп финалга җиткән кызлар белән якыннанрак танышыйк. Яз гүзәле 2019 конкурсы финалистлары. Ләйсән Билалова. Энҗе Шәрипова. Айгөл Ибраһимова. Алия Шакирова. Тәүге кастингта катнашкан 55 кызның сигезесе финалда чыгыш ясады. Бәйгегә кадәр интеллектуаль һәм кулинар этапны үткәннәр. Ә сәхнәдә алар үзләре белән таныштырды, хореография, дизайнер Ләйсән Хаҗиева коллекциясеннән дефиле күрсәттеләр. Кызларның чыгышларын мәртәбәле жюри әгъзалары бәяләде. Сәхнәдән чыккач, үземне зур бурычны үтәгән кебек итеп хис итәм. Чөнки мин бу конкурска бик озак әзерләндем, бик күп көч китте. Э, миңа булышучыларның да көчләре бик зур китте минеке кебек. Һәм шушыны сынатмаганым өчен, булдырып чыкканым өчен шушы чыгышымны, э, минем шундый күңелдә җиңеллек, рәхәтлелек калды. Менә мин э, Казан юридик институтта укыйм. Безнең вакытыбыз бик күп түгел һәм бик күп кенә теге э, булган конкурслар турында белмибез. Шулынлыктан. Шуңа минем менә быел беренче курска сеңлем керде. Һәм ул миңа бөтен булган конкурслар турында сөйли һәм без бөтенесенә бергәләп катнашабыз. Вот, э, шуңа заявка җибәреп карадым һәм үттем кастингны. Менә хәзер финалист булып утырам монда. Һәрбер катнашучы, һәрбер Кыз мондагы, алар бөтенесе дә талантлы, үзенчәлекле һәм һәр кем кем җиңсә дә бөтенесе өчен дә шат булачакмын. Бәйгегә әзерлек бер айга якын бара. Шушы вакыт эчендә кызлар өчен кызыклы мастер-класслар, дәресләр үткәрәләр. Безнең отборочный этап, беренче этап инде апрельнең башында башланып китте. Аннары инде атнага бер, атнага ике, өч тапкыр без җыелдык, шулай репетицияләр үткәрдек, үзебезнең визиткаларны, номерларыбызны әзерләп күрсәттек. Тулысынча соңгы ике атнада инде безнең әзерлек бик шундый туплы булды дип әйтик. Көн саен күрешеп кызлар белән программа буенча үтеп, биюләрне өйрәнеп, дефилеларны өйрәнеп уздык. Ике сәгатькә якын гүзәллек бәйрәме тамашачылар күңелендә бары тик уңай фикерләр генә калдырды. Яз гүзәле 2019 исеменә Алия Әхмәтова лаек булды. Алия, әйтеп кит әле, синең менә әлеге конкурсларда, матурлык конкурсларында катнашу тәҗрибәң зурмы? Дөресен генә әйткәндә, бу матурлык конкурсында мин икенче тапкыр гына катнашам. Беренчесе ул Краса студенчество бәйгесе булды, студентлар арасында шулай ук. Һәм инде икенчесе менә Яз гүзәле бәйгесе. Ләкин башка конкурсларда катнашу тәҗрибәсе минем шулай да зур. Ул конкурслар күбрәк сине шәхес буларак күрсәтә торган конкурслар, Сәләт оешмасында булган конкурслар, Сәмрух премиясе, Лидер года һәм башкалар һәм башкалар. Мондый бәйгеләрдә катнашканда кызларның чынлыкта да матурлыгы гына бәяләнә дип уйлыйлар. Син бу фикергә ничек карыйсың? Мин бу фикер белән риза түгел. Чөнки минемчә, бу конкурсларда кешенең тышкы гына түгел, ә эчке дөньясына да, эчке матурлыгына да игътибар итәләр. Чөнки һәрбер хатын-кыз ул үзенчә матур. Әмма инде ул матурлыгыңны дөрес рәвештә күрсәтергә кирәк. Күрсәтә белергә кирәк дип уйлыйм. Әлбәттә инде эчке матурлыгың ул синең рухи байлыгың, акылың, ниндидер башка сыйфатларыңны да күрсәтеп, менә чын шундый татар кызы исеменә лаек буласың. Тышкы матурлык белән генә түгел, башка сыйфатлар да бик мөһим дип уйлыйм. Ә менә Яз гүзәле конкурсына катнашу, анда җиңү яулау өчен татар телен белү мәҗбүриме? Әлбәттә. Шундый, шундый конкурста, шундый бәйгедә татар телен белмичә булмый. Яз гүзәле кебек конкурсларда катнашкан кызларга нинди киңәшләр бирер идең? Әлбәттә инде, үзенчәлекне югалтмаска. Иң мөһиме, үзең булып калырга, үзеңнең шундый үзенчәлегеңне күрсәтеп, ихлас күңелдән барлык конкурсларда катнашып, барлык этапларны үтергә, җиңел генә, матур гына һәм инде татар кызы булуың белән горурланып, әлбәттә, әгәр дә шундый татар кызы конкурсы турында әйтсәк, үзеңә хас булган сыйфатларыңны дөрес, матур рәвештә күрсәтергә кирәк. Хәзер инде татар кызына әзерлек башлана, чөнки киләсе этап ул татар кызында катнашу. Шулай ук барлык этапларга, барлык конкурсларга бик яхшы әзерләнеп, үземне күрсәтергә кирәк булачак. Һәм инде, Алла бирсә, алга таба да җиңүләр көтер дип ышанып калам. Яз гүзәлен билгеләдек, инде хәзер чынлап торып җәй турында сөйләшсәк тә буладыр. Ә татар яшьләренең җәен нәрсәдән башка күз алдына китереп булмый? Йә, кайсыгыз әйтә ала? Әлбәттә, Сәләт! Быел Сәләтләр иленә баручыларны нинди яңалыклар көтә? Бу турыда студиябез кунаклары Гүзәл Әхмәтҗанова һәм Зәринә Хәлилова сөйләр. Сәлам, кызлар! Сәлам, сәлам! Кызлар, быел янәдән 6 форум әзерлисез икән. Бу дөрес яңалыкмы? Әйе, гадәттәгечә 6 форум. Былтыр уздырган системаны без дәвам итәбез. Шулай ук Soft Skills Биләр форум, Arts Биләр форум, безнең гадәттә уздырыла торган төп форумыбыз. Шулай ук IT Биләр форум, Лидер Биләр форум һәм алтынчы форум бераз быел үзгәрәчәк. Ул Академия талантов сәләтлелек академиясе белән бергә уздырылачак. Шуңа күрә менә темалары төрле-төрле, һәр бала да үзенә якынын табып, табып сайлап барырга ничек мөмкинлекләре бар инде, әйе. Әйе, ә менә безнең бит инде гариза бирүчеләр, әлбәттә инде өлгер балалар да бар һәм инде менә әле бүген менә безнең инде шушы яшьләр тукталышында ишетүчеләр генә дә бардыр. Аларның бу форумнарда катнашу мөмкинлеге бардыр бит? Әлбәттә бар, чөнки безнең сменалар августка кадәр бара. Тик менә инде июньдә узучы сменаларга заявкалар бирү вакыты бетте дип әйтсәк тә була, ләкин июль, август вакытында узучы сменаларга әле сезнең мөмкинлегегез бар, өлгерә аласыз. Июльдә безнең нәрсәләр узачак? Июльдә безнең булачак шул ук Сәләт Гайрәт аланы, ә менә аның директоры басып тора. Бик шәп смена булачак. Августта Сәләт шәхес һәм башка бик күп сменалар. Сәләткә һәрвакыт шундый дәрәҗәле, мәртәбәле кунаклар килә. Менә быел кемнәрне көтеп калырга? Нәрсә белән шаккатырасыз? Болай барлык исемләп-исемләп барлык серләрен әйтеп җибәрә алмыйбыз инде. Ләкин гадәттәгечә һәрбер форумның, һәрбер аланның үз юнәлеше бар һәм Шул юнәлешкә карап, остаханәләргә һәм дәресләргә без балалар өчен менә дөрес үзләрен инде шушы юнәлештә күрсәткән спикерларны һәм укытучыларны чакырабыз. Барысы да үз һөнәрләрендә остазлар һәм белгечләр. Шуңа күрә Алла бирса, балаларга бу җәйне Сәләт Шулай да, шулай да, бер-ике исемне атап Ләкин сер булып кенә әйтик, Татарстан күләмендә генә артистлар булмаячак. Мәсәлән, безнең Артбиләр форум бар, анда Россия күләмендәге артистлар киләчәк. Ул Голос проектында катнашучылар, шулай ук песни. Ләкин кем икәнен әйтмим. Килеп күрегез. Бала гариза бирде, димәк, ул форумда 100% катнаша дигән сүз дөресме? Форумга эләгергә ике юл бар. Беренче юл ул син Сәләт аланына барасың. Алар башта үзләренең базаларында узалар. Мәсәлән, Йолдызлы яки Дубок базасында Биләрдә, Фәнсарда. Һәм шушы аланнар белән бергә яки инде районнарда уза торган аланнар белән бергә син җыелышып барасың форумга. Форумнарның берсенә эләгәсең. Нинди аланга барасың, шул вакытта кайсы форум уза, шунда эләгәсең дә инде. Ә икенче юл ул гомумән бар тик форумга гына бару. Мәсәлән, анда эләгү ысуллары төрле-төрле шулай ук. Беренче һәм өченче форумда безнең булачак бары тик аланнар гына. Икенче форум ул Арт-Биләр форум. Анда инде иҗатта үзен тапкан балалар катнаша ала. Алар яки үзләре шәхсән гариза биреп җибәрәләр, яки инде үзләренең иҗади коллективлары белән дә килә алалар. Шундый бераз бүтән форматтагы форум булачак. Ә соңгы өч форумга, дүртенче, бишенче, алтынчы форумнарга гадәттә мәктәпләр аша килә, әйе, безнең активистларны җыялар да, шуннан шуңа күрә мәктәп аша анда балаларга хәбәрләр килә, шулай ук мәгълүматларны җиткереп баралар һәм теләгән инде һәм мәктәпләр үзләре сайлап алган шундый актив, актив балалар. Әйе, уңышлары булган балаларны төпләп безгә җибәрәләр исемлекләрне. Һәм гариза бирү өчен нинди адресны табып, аларга язырга кирәк? Гариза бирү өчен сәләт портфолио нокта ру сайтына керәсез, анда үзегезнең битегезне булдырасыз, фотографияләрегезне, үзләрегезнең ну, юнәлешләрегезне, уку җирегезне, барлык документларыгызны матур иттереп тиз генә оештырасыз да һәм инде Проектлар дигән сылтама буенча узып, анда үзегезгә кирәклесен сайлыйсыз, чөнки сәләт аланнары төрле-төрле юнәлештә, интеллектуаль, спорт, иҗат, гадәттә менә мин бар, мин директор буласы Сәләт Гайрәт аланы быел кино һәм телевидение белән бәйле булачак. Һәм үзеңә кирәклесен сайлыйсың, гаризаңны җибәрәсең, синең грамоталарыңны, дипломнарыңны без Инде теге яктан карыйбыз һәм бигрәк тә үзләрен күрсәткән балаларны сайлап алабыз, шалтыратабыз, чакырабыз. Шулай бик җиңел, бер дә авыр түгел, үзеңнең җәеңне кызыклы итү. Димәк, инде, дуслар, барлык информацияне туплап, иң яхшы фотографияләрне сайлап, Сәләт портфолио сайтына кереп, гаризалар тутырыгыз. Әйе, җәегезне иң мөһиме файдалы, күңелле үткәрегез. Ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сәлам, дуслар! Сез дә мин кебек үзегезнең тормышыгызны заманча технологияләрсез күз алдыгызга китерә алмыйсыз. Димәк, бу сюжет сезнең өчен. Казанда IT-паркта яшьләр өчен Digital Start исемләнгән форум үтте. Бу форумда мәктәп укучылар һәм студентлар катнашты. Алар үзләрен эшмәкәрлек яктан сынап карадылар. Молодежное предпринимательство – это, пожалуй, одна из самых ценных компетенций, которая может формироваться у вас, у молодых, у молодого подрастающего поколения, у людей, которые определяют и будут определять облик будущего нашей республики. Те команды, которые сегодня выступают на финале, это те команды, которые созданы основателями, которые еще учатся в школе. И уровень команды, уровень бизнеса, уровень технологий, которые они проработали, абсолютно конкурентоспособен со всеми теми, кто и так постоянно приходит и в IT-парк на отборы, и выступает перед инвесторами на демо-днях, проходящих здесь, в Казани, в каких-то других городах России. Младшие участники сегодняшнего форума – это два проекта, которые создают ребята вообще в супер раннем возрасте. Это пока для нас рекорд. У нас есть один молодой человек, который приехал сюда из Самары, ему 10 лет. И у нас есть девочка из Казани, которой 7 лет. Мы имеем такую очень интересную тенденцию, которая говорит о том, что, скорее всего, в ближайшие 10 лет самые прорывные решения, самые прорывные компании будут создаваться людьми в возрасте до 25 лет. Может быть, даже до 20 лет. И это супер мотивация для тех, кто сегодня учится в школе. Әлеге форум үзенең бик яшь булуына карамастан, үзенә бик күп төрле шәһәрләрдән уңган балаларны җыйган. Минем исемем Хамадеев Фәнзил. Мин Яр Чаллыдан, 79 нчы лицейда укыйм. IT-технологияләр белән мин ике ел элек таныштым. Чаллыда IT-паркка йөрим, Кванториумга, Аэроквантум кружогына. Син бүген авиатехнологияләр белән бәйле проектны алып килдеңме? Әйе. Ул безгә ничек ярдәм итә ала? Ул проект Стадикоптер дип атала. Ул квадрокоптер төзү наборы. Люди, купившие этот набор, смогут научиться паять, программировать, конструировать и пилотировать беспилотный летательный аппарат. Бу квадрокоптер ярышлар өчен төзелгән. Аның дүрт моторы бар, аккумулятор, приемнигы бар һәм контрольный полеты бар. Минем исемем Карим. Мин Кукмарадан килдем. Кукмара шәһәреннән, икенче мәктәптән. Проектның исеме Финанс Pay. Ул ничек безгә кешеләргә ярдәм итә ала? Менә Шундый кешеләр бар инде, интернеттан акча эшлитәләр, фриланс, фрилансер исемле. Заказчик кеше аларга заказ бирә. Например, сайт ясарга кирәк аңа. Ул үзе ясый белми. Ул фрилансерны нанимать итә. И шул фрилансер заказны ясагач, аларны э, заказчик фрилансерга акча бирергә тиеш, а фрилансер заказчикка проектны, сайт. Аны ничек тә безопасно алдалынмыйча ясарга кирәк. Мин шундый сервис ясарга телим, чтобы шул әйберне безопасно ясарга булсын инде. Сез дә киләчәктә бизнесмен булырга хыяллансагыз, IT-парк ишекләре һәрвакыт ачык. Йә, егетләр, кайсыгыз көчлерәк? Эх, Ваня, Ваня, Ваня. Дуслар, менә бит. Көчле егетебез безнең Мурат Димитров. Бәлки инде сез аның белән таныштыр. Узган елны без аның турында сюжет төшергән идек. Ә быел ул бишенче тапкыр Яшел фитнес оештыра. Сәлам, Мурат, тагын бер тапкыр. Әйдә әле безнең тамашачыларыбызга шушы Яшел фитнес турында сөйләп китче. Быел нәрсәләр булачак, нинди кызыклы чаралар оештырачаксыз, кемнәр булачак, кемнәр катнаша ала әлеге чарада? Проект «Зеленый фитнес» по факту – это любая тренировка на свежем воздухе, будь то там йога, зумба, скандинавская ходьба, стретчинг, воркаут. То есть мы такое большое движение, которое объединяет спортивные активности на свежем воздухе в парках, скверах, набережных. Вот мы уже, получается, пятый сезон запускаем в этом году и планируем охватить 50 городов и 700 тысяч участников. То есть у нас достаточно амбициозные такие планы на этот год. Запускаем мы систему амбассадоров в этом году, то есть у нас э, будут представители, которые поддерживают идеи спорта и здорового образа жизни. Э, первыми амбассадорами у нас стала Лейла Ринатовна Фазлеева и Марат Мансурович Бариев. Также у нас в этом году впервые будет проходить э, премия зеленого фитнеса за вклад в популяризацию спорта и здорового образа жизни на свежем воздухе. То есть у нас там есть три номинации. Э, самый э, лучший спортсмен, самый лучший фитнес-тренер и самый активный город. То есть мы будем выявлять, так скажем, э, спортивную активность не только среди жителей э, фитнес-тренеров, но и даже города. Мурат, безнең бит әле бик тә шатлыклы хәбәребез бар. 26 май көнне 5 сезон Яшел фитнесның ачылу тантанасы узачак. Кайда узачак ул? Все верно, вы подметили. 26 числа, 26 мая в 2 часа дня в парке Горького у нас планируется масштабное открытие зеленого фитнеса в Казани, к которому присоединится еще 50 городов по всей России. То есть это будет такой массовый флешмоб, где мы будем одновременно заниматься спортом, заниматься фитнесом, будет выступление творческих номеров, артистов, приглашены будут как политические, так и медиа-личности, и будем устанавливать какой-то большой спортивный рекорд по э, физическому упражнению. Поэтому всех жителей Казани, всех жителей нашей дорогой республики я приглашаю принять участие 26 мая в 2 часа э, в парке Горького у нас в Казани будет мероприятие, а также в ваших городах э, ищите анонсы и присоединяйтесь к нашей такой спортивной движухе. У нас э, планируется провести порядка тысячи мероприятий по всей России. То есть у нас есть специальный информационный ресурс, он называется zelfie.ru. Э, это такая афиша мероприятий, где можно будет зайти, э, бесплатно выбрать какое-то мероприятие, на него зарегистрироваться и дальше посещать тренировку. То есть это такой большой справочник всех тех тренировок, которые мы будем создавать. Мы проводим тренировки вне зависимости от уровня физической подготовки людей, вне зависимости от их возраста. То есть, например, э, люди там старшего возраста могут найти для себя там скандинавскую ходьбу, там, не знаю, э, мамы с детьми могут найти фитнес для мам, не знаю, молодежь может найти какие тренировки по воркауту и так далее. То есть мы для каждой аудитории готовим свои спортивные мероприятия. Поэтому для каждого найдется спорт э, по его вкусу. Все тренировки, которые у нас проводятся, их проводят профессиональные фитнес-тренеры. А, у них есть подтвержденная лицензия, они прошли обучение, то есть это как представители разных фитнес-организаций, фитнес-студий, так и тренеры, которые ведут персональные тренировки, поэтому, ну, то есть уровень качества оказываемых фитнес-услуг мы, ну, то есть держим на высоком уровне, соответственно, э, можно не переживать за то, как будет проходить тренировка, просто присоединяться и повторять движение за тренером и, так скажем, э, вливаться в нашу движуху, в наше движение. Без килгән җир Казаннан 5 сәгать 45 минут ераклыкта урнашкан. Әйе, Актаныш Казан юлы бик ерак. Ә менә гимназиядә укучы балаларның уңыш юлы нинди икән? Әйдәгез, бергәләп карыйбыз. Run past the rivers, run past all the light. Актанышка кайтуыбызның сәбәбе бик зур. Беләсегез киләме, ни өчен? Алайса, тыңлыйбыз. Безнең гимназиябезнең ул инде традициягә кергән. Без һәр елны ел азагында иң алдынгы укучыларыбызны, иң сәләтле укучыларыбызны, олимпиада катнашкан укучыларыбызны, төрле проектлар белән чыгыш ясаган укучыларыбызны тәбриклибез һәм котлыйбыз. Һәм инде, әлбәттә, безнең гимназиядә рейтинг системасы булдырылды. Бу рейтинг системасы нигезендә без һәрбер баланың сентябрьдән майга кадәр алган Барча уңышларны күзәләп торабыз да һәм менә бу уңышларны санап, без укучыларга баллар бирәбез. Һәм инде менә ел азагында безнең менә бу рейтинг системасы нигезендә инде иң сәләтле, иң алдынгы укучылар да ул билгеләнә дә инде. Укучыларның ел буе тырышып укырга максатлары зурдан булган. Чөнки иң сәләтле укучыларга текә велосипедлар бүләк итәләр. Безнең гимназиябездә уңышлы гына аш-су проекты эшләп килә. Безнең проектыбыз бик яшь булуга карамастан, кызларыбызның күңелләренә хуш килде. Проектның төп максаты булып безнең укучыларның шушы татар халык ашлары белән таныштыру һәм, әлбәттә инде, аларны әзерләргә дә өйрәнү булып тора. Күргәзмәне күрү белән балаларның нинди сәләтле икәненә шаккатасың. Открыткалар, фоамираннан һәм фетрдан брошкалар, курчаклар ясыйлар. Бүген бездә зур бәйрәм. Бу зур бәйрәмнең сәбәпчеләре, әлбәттә, ул безнең укучыларыбыз, гимназия коллективы һәм ата-аналар, сез. Гимназия директоры Рүзилә Илдар кызының рәхмәт сүзләреннән соң уңыш юлы кайдан башланган икәнен килгән кунаклар үз күзләре белән күрделәр. Гимназиядә күп кенә проектлар белән беррәттән Акҗилкән газетасы да эшләп килә. Аның хезмәткәрләрен чын мәгънәсендә иҗади, тынгысыз кешеләр дип әйтергә мөмкин. Хәзерге вакытта анда 9 кеше эшләп килә һәм аларның һәрберсенең үз вазифасы бар. Мәсәлән, безнең Олеся ул хәбәрче, ул төрле кешеләрдән интервьюлар ала, ә мин үз чиратымда верстка өстендә эшлим. Әлеге укучыларның тәүлекләрендә 24 сәгать кенә түгел ахрысы дигән уй килә башлады. Мәктәбебез инглиз теле буенча да шөгыльләнгәнгә, без инглиз телендә дә газета чыгарырга булдык. Газет, газетаны чыгаруның төп максаты, чит илләр белән аралашу һәм чит ил студентлары, укучылары белән элемтәгә керү. Кечкенәләр дә олылардан калышмыйлар. Без, бишенче сыйныф укучылары, татарча сканвордлар төзү проекты белән шөгыльләнәбез. Безнең башваткычлар төрле форматта булалар. Сканвордларны җыентык итеп туплыйбыз һәм онлайн сайтларда урнаштырабыз. Инде Актаныш 98 процент татарлар яшәй торган төбәк икән, үзебезнең татарлыгыбызны саклап, пөхтәлегебезне, гореф-гадәтләребезне, җырыбызны, сәнгатебезне, әдәбиятыбызны саклап, аларны тагы да үстереп, яшь буынга биреп, татар дөньясына чишмә кебек теге күлгә су биреп тора торган төбәк булырга тиеш Актаныш. Без алтынчы класста укыйбыз һәм бик нык кызыксынып химия һәм физика фәннәрен өйрәнәбез. Аның өчен безгә укытучылар ярдәм итә һәм без кызыклы тәҗрибәләр ярдәмендә аларны өйрәнәбез. Хәзер без сезгә үзебезнең дүрттән бер тәҗрибәсен күрсәтәбез. Ул иске фотоаппарат дип атала. Эльза, әйтеп кит әле, безнең каршыбызда нинди әйләнә бу? Бу безнең Ә сез беләсезме дигән уен. Иң беренче булып без барабанны әйләндереп җибәрәбез. Ул туктагачтын, ул күрсәткән бүлемтәгә игътибар бирәбез. Мәсәлән, менә бер сорау. Байсар авылыннан нинди күренекле язучыны беләсез? Һәм шушы сорауга без җавап бирергә тиешбез. Сораулар бик җиңел, һәм алар барсы да Актаныш районына багышланган. Белеп торасыз, безнең республикада бүгенге көндә Минтимер Шәрип улы Шәймиевның башлангычы белән яңа төрле мәктәпләр, гимназияләр барлыкка килергә тора. Ул полилингваль мәктәпләр дип аталачак, күп телле мәктәпләр. Бу эш инде моннан 6-7 ел элек Актанышта башланган иде. Шуңа күрә дә менә киләчәктә ул мәктәпләрнең, полилингваль мәктәпләрнең нинди буласын күзаллар өчен иң беренче чиратта Актанышка килеп карарга кирәк. Айнур, менә карап торам, ниндидер безнең каршыбызда робот машиналары. Аларны кем ясый? Аларның өчесен дә мин ясадым. Мин робототехника кружогына өч ел йөрим, җиденче А сыйныфында укыйм. Без быел гарәп теленнән олимпиадаларда урыннар алдык. Гарәп телен укыйбыз, чөнки ул инде Аллаһ теле, Коръән теле, ул безгә өчен бик кирәк инде. Менә без хәзер менә не иске татар һәм гарәп алымаларын кулланып, ничек әйтим, гарәпчә язабыз менә шундый менә. Төрле сүзләр менә кеше мәсәлән, син дә күрә аласың менә кеше исемнәре менә. Актанышлар безнең Шаян ТВ каналы турында да беләләр икән. Менә бу Шаян ТВ дигән сүз булган. Менә монысы Шаян, монысы ТВ. Әлеге сәләтле балалар турында әле бик күп сөйләп булыр иде. Ләкин вакытыбыз чикле. Аларга уңышлар теләп саубуллашабыз. Ә бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Ярты сәгать дәвамында синең белән Айзилә һәм Ваня иделәр. Очрашканга кадәр. Сау бул. You don't even have to try. No other lips can make me cry. But there is something about the way you look, something from my heart you took tonight. And I don't mind. And I want this, tell me if you want.